Исмәгыйлевләр өйе еш кына мөгаллимнәр киңәшмәсен хәтерләтә. Мәктәптәге хәлләрне сөйләшәләр, бүгенге мәгарифне үткәне белән чагыштыралар. Бу гаиләдә берничә буын педагоглар яши. 1909 елда Мингайша әбиләре шушы юлны сайлаган. Шуннан соң аның дәвамчылары да бу һөнәргә тартыла башлый. Балаларны ярату шул укытучылыкка этәргәндер дә инде безне. Исмәгыйлевләр нәселендә 43 укытучы, аларның гомуми педагоглык стажы 1182 елга җиткән. Араларында математика, физика, химия һәм башлангыч сыйныф укытучылары бар. Рәхилә Абдуллина Казанның 100-нче мәктәбе директоры. Бүген аны кул чабып каршы алдылар, кызыл келәмнән үтәргә чакырдылар. Рәхилә ханым мәктәпкә башлангыч сыйныф укытучысы булып килә. 2006 елда директор вазифасында эшли башлый. Аның стажы 41 еллык. Әниемнән килгәндер дип уйлам. Чөнки әнием һәрвакытта да үзебезнең мәктәп укытучыларын үрнәк итеп куя иде. Раилә Исмәгыйлева 18 ел мәктәптә физика укыткан. 10 ел элек балалар бакчасына күчә. Сабыйлар белән эшлисе килде ди ул. Минем уйлавымча, мәгариф өлкәсендә балаларны яраткан кеше генә эшли ала торгандыр. Әгәр дә балаларны яратмасаң, үзеңнең профессияңны яратмасаң, эшләп булмый. Гүзәлия Кәлимуллина лаеклы ялда гомер буе мәктәптә математика укыткан. Ул башкалар өчен үрнәк. Минем укытучы булган укучыларым бик күп. Бер юлы санап утырган идем, 27дән артык әле мин белгәне генә. Араларында бик күп врачлар бар. Бик күп дәрәҗәле дипломнар алган. Гүзәлия Кәлимуллинаның кызы Ләйсән дә әнисенә карап укытучы һөнәрен үзләштерә, башлангычларны укыта. Экономист булып эшләдем, бухгалтер булып та эшләдем. Әмма дә ләкин кан тартышы мине бу һөнәргә, педагогикага кире китерде. Исмәгыйлевләр нәселенең киләсе дәвамчылары арасында да дәрәҗәле һөнәрне сайлаучылар аз булмас. Бу гаиләләрдә мөгаллимлек һөнәрен буыннан буынга мирас итеп тапшыралар. Гөлназ Сайфетдинова, Лиана Бәхтиева, Альбина Минаева, Яңа гасыр каналы.